Мин Ахмед булам. Мин синең Маратың белән бергә сугыштым. Ахмед. 13 январда Татарстанның халық Россиянең атказанган артисты Наил Әйюповның тууына 80 ел тулды. Наил Галимулла улы Мөслим районының Түриш авылында дөньяга килә. Казан театр училищесына укырга кергәнче байтак кына хезмәт тәҗрибәсе туплап өлгерә. 1965 елда танылган режиссер Шерьяздан Сарымсаков җитәкләгән курста укуын тәмамлагач, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрына килә. Матур көчле тавышы өчен актерга җырлы рольләр бирә башлыйлар. Тамашачының зәңгәр шәлдәге Булатын һәм сүнгән йылдызлардагы Исмәгыйлен бик яратып кабул итә. Сәхнә темпераментының куәте, көчле драматизм аңа төрле пландагы рольләр китерә. Аның башкаруындагы кичкенә генә персонажлар да тамашачы хәтеренә сеңеп кала. Наил Әйюпов 2008 елның 19 июненә кадәр шул сәхнәдә онытылмас образлар иҗат итте.